Сәлем дустым, сәяхәт итәргә яратуыңны мин инде беләм. Хәйер, кем сәяхәт итәргә яратмый? Шулай бит? Ә менә яңа таныш булмаган урында адашсаң нишләргә кирәклеген беләсеңме? Ә горизонт якларын табып караганың бармы? Белмәсәң борчылма дустым. Белмәү гаеп түгел, ә белергә теләмәү гаеп. Бүген синең белән урында ориентлашырга өйрәнәчәкбез. Ориентлашу ул горизонт якларына карата үзеңнең торган урыныңны билгеләү. Төп горизонт якларын син инде беләсеңдер. Әйе, нәкъ шулай. Төньяк, көньяк, көнбатыш, көнчыгыш. Без хәзерге вакытта төньякка карап ориентлашсак та, кеше тапкан беренче юнәлеш көнчыгыш булган. Дөрестән дә бик гади бит. Кояш кайдан чыкканын күрәсең дә? Шунда көнчыгыш була. Көнчыгышка каршы як әлбәттә көнбатыш. Һәм кояш чыккан якка карап бассаң, сул якта төньяк, уң якта көньяк. Бик уңайлы бит. Бик борынгы заманнардан Кытайда урында ориентлашырга мөмкинлек бирә торган прибор уйлап тапканнар. Ул барыбызга да таныш булган компас. Компас белән файдалану кагыйдәләрен беләсеңдер инде. Хәер, искә төшереп китү беркемгә дә комачаламас. Иң башта компасны горизонталь өслепкә куярга кирәк. Компасның туктаганын көтәбез. Аның буялган очы төньякны күрсәтәчәк. Минем компаста ул кызыл ук. Тик дуслар, игътибар. Әгәр дә компасның бер очы кызылга, ә икенчесе зәңгәргә буялган булса, зәңгәр ук төньякны күрсәтә. Димәк, акрын гына угын селкетмичә буялган очы шкалада S яки N хәрефен күрсәткәнче компасны борабыз. Дустым, тагын бер кабатлыйм. Компасның бер очы зәңгәргә буялган булса, зәңгәр укны очлы шкалада S яки N хәрефен күрсәткәнче борабыз. Булды. Компаска карап төньяк һәм башка горизонт якларын билгеләп була. Төньякка карап бассак, артта көньяк, сулда көнбатыш, уңда көнчыгыш булачак. Урынны компас ярдәмендә ачыклау җиңел. Ә кул астында компас булмаса, нишләргә? Бу вакытта сиңа табигать компаслары ярдәмгә киләчәк. Җәйге кояшлы көндә кояш буенча ориентлашырга була. Нәкъ көн уртасы булса, кояшка артың белән басырга кирәк. Шәүлә кайсы якка төшә, шул якта төньяк, артыңда көньяк, уңда көнчыгыш, ә сулда көнбатыш була. Кырмыскалар уяларын һәр вакыт агачларының көньяк ягына тезиләр. Чөнки ул якта җылырак. Ә оя алан уртасында булса, көньяк ягы төньяк ягына караганда тәбәнәгрәк була. Киселгән агач төбендә йыллык боҗралар көньяк ягында киңрәк. Ә менә гөмбәләргә киселгән агачның төньягында үсү күбрәк ошый. Җиләкләрнең киресенчә көньякка караган өлеше тизрәк кызара. Ә ылыслы агачларның көньягында сагызлар була. Агачларның яфраклары да көньякта куерак үсә. Игътибар белән карагыз әле. Ботаклары да озынрак. Ә инде агач кәүсәсендәге мүкләр күләгәле төньякта куерак булып үсә. Күктәге якты йолдыз, тимер казык йолдызын таба белсәгез, шулай ук югалып калмассыз. Тик таныш булмаган урында төнгә калмасагыз, тагын да яхшырак булачак. Димәк, тимер казык йолдызы поляр йолдыз. Һәр вакыт горизонтның төньягында була. Башта җидегән йолдызны табабыз. Һәм аның түбәндәге ике йолдызы аша тимер казык йолдызына таба туры сызык сузабыз. Шул йолдызга карап бассаң, алда төньяк, артта көньяк, уңда көнчыгыш, сулда көнбатыш була. Дөресен генә әйткәндә, әлегә бу усулны мин үзем дә бик аңлап бетермим. Әтием белән бергәләп төньякны тагын бер билгеләп карармын әле.
Білімлі міңні йығар, білімсіз бірні йығар дейлер бит. Бүгінгі кеңешлерім сеңа ердем итер деп ойлайым достым. Бүгінге сау бол!